Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Казан Кремлендә Хәзинә галереясы сәнгать турында квизлар сериясен дәвам итә. Катнашучыларны дөнья күләм танылган рәссамнарга кагылышлы 10 раунд көтә. 20, 21 һәм 23 августта Эрмитаж Казан үзәгендә музейның туган көне уңаеннан чаралар узачак. Кунакларны махсус экскурсияләр, Рубинснигы кебек футболка дип аталган осталык дәресе, уен картасы буйлап сәяхәт һәм фламанд сәнгате күргәзмәсе буенча интерактив программа көтә. 26 августта Хәзинә милли сәнгать галереясендә Феринат Халиковның шәхси юбилей күргәзмәсе ачыла. Ул тарихи темаларга матур рәсемнәр ясау идеясе белән киң күләмле популярлык казанды. Рәссам, тарихчылар һәм археологлар белән берлектә Казанның урта гасырдагы җыелма образын барлый. Татарстан Республикасы дәүләт кыллы квартеты тамашачылар игътибарына «Проба смычка» концерт программасын тәкъдим итә. Концертта чит ил, рус һәм татар композиторларының квартет музыкасы шедеврлары яңгыраячак. Кичәнең кунаклары яшь талантлы солистлар, сопрано Татарстан Республикасының атказанган артисты Илюся Хужина һәм тенор Илгиз Мөхетдинов. 23 августта София Губайдуллинаның заманча музыка үзәге ишек алдында зур концерт сезоны ачыла. Свои люди ретро стилендәге Open Air концертында сезне онытылмас якты концерт программасы көтә. Татарстанның халык артисты Анна Галишанбарова җитәкчелегендәге оркестр һәм республиканың иң яхшы солистлары башкаруында яраткан җырларыгызга хозурланырга килегез. Түбән Кама Татар дәүләт драма театры 22 августтан Кама Тамагы районында Туфан Миңнуллинның кеше ватанында аның тууына 87 ел тулуга багышланган традицион хәйрия гастрольләрен башлый. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сезгә шәһәр һәм республика көне уңаеннан 25 августтан 29-на кадәр үзенең иң популяр спектакльләрен тәкъдим итә. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз.